Ярдәм фонды журналистлар өчен җәмәгать эшлеклесе журналист Әлмира Әдиятуллина исемендәге премия булдырырга ниятли. Танылган журналистның арабыздан китүенә быел 3 ел була. Әлеге бәйге һәм Ярдәм фонды эшчәнлеге турында тулырак киләсе язмада. Матбугат очрашуында журналистлар өчен аеруча кызыклы тема. Һәммәсе дә Әлмира Әдиятуллина исемендәге журналистлар бәйгесендә катнашу турында уй-фикер йөртә. Журналистика ветераны соңгы 10 елын ярдәмдә үткәрде. Фонд аның йорты булды. Аның якты истәлеген хөрмәт итеп, үрнәк итеп, Ярдәм фонды журналистлар өчен Әдиятуллина премиясын оештырырга булды. 2024 ел Коръән елы дип игълан ителде. Ярдәм фонды хезмәткәрләре күрмәүчеләр өчен Коръән тәфсире бастырып чыгара башлаган. Әмма дәүләт тарафыннан акчалата ярдәм юк, эш айлар буена сузыла. 2023 елда biz Калам Шариф дигән Коръәнне, ул да булса дин нәзарәт тарафыннан тәрҗемә ителгән, урыс теленә тәрҗемә ителгән Калам Шариф дип аталган Коръәнне Брайль шрифтына күчереп бастыра башладык. Һәм инде 24 елда бу Коръәннәрне бастыру санын без арттырырга ниятлибез. Журналистика легендасы Әлмира Әдиятуллинага быел июль айында 86 яшь тулыр иде. Легендар шәхес, журналист буларак та, әдәп, әхлак темасын, патриотизм менә бүгенге көндә бик актуаль әйбер. Шуларны яктырту буенча да Әлмира апа һәр вакытта да башлап юл яручы булды. Әле аны юксыналар, аның эшен дәвам итүче бармы диләр. Менә Ярдәм хәйрия фонды шушы исемне яңадан оныттырмас өчен, шушы исемне дәвам иттерер өчен нинди матур конкурс игълан иткән икән, моңа шатланабыз гына. Эшләр татар һәм рус телләрендә кабул ителә. Катнашучыларның дине, милләте, яше буенча шикләүләр юк. Бәйгедә блогерлар да катнаша ала. Мәкалә, сюжет, басмалар 2024 елның март-октябрь айларында кабул ителә. Нәтиҗә декабрь аенда. Бүлек турында нигезләмә Ярдәм помощь сайтында һәм Мөслимә гәҗитенең Рамазан аенда чыгачак махсус санында бастырыр дип көтелә. Миләүшә Гальфанова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.